Безнең телерадио компания һәм Русфон хәйрия җәмгыяте яңа ел алдыннан тагын бер баланың изге теләген тормышка ашырырга ярдәм итәргә чакыра. 2 яшьлек Ян бернинди авыртусыз, уңайлы шартларда гаиләсе белән урамда йөрергә хыяллана. Моның өчен малайга махсус коляска сатып алырга кирәк. 5542 номерына SMS җибәреп, без бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Красная машина где? А где тетя? Гади сорауларга җавапларны Ян авыр таба. Әлегә ул бары тик әти сүзен генә аңлаешлы итеп әйтә ала. Әйберләргә дә төртеп күрсәтә алмый, куллары көчсез. Камил акыллы малайның физик мөмкинлекләре шикләнгән, церебраль паралич диагнозы куелган. У Яны был истинный узел пуповины. То есть это не обвитие пуповины вокруг шеи, просто очень многие путают. Пока он в животике рос, это ему никак не мешало. Аны карынында ятканда бала сәламәт үсә, бернинди тайпылыш сизелми, проблемалар тугач башлана. Тугач та аңа сулыш алу кыенлаша, соңрак физик кимчелекләр дә күренә башлый. Туганнан соң малайны ясалма сулыш алу аппаратына таштыралар. Озак вакыт тернәкләнү бүлегендә ята. Хастаханәдән өйгә 1 айдан соң гына алып кайталар. Табибларга кабат күрсәтәләр, баланы сауыктыру өчен курслар билгеләнә. Хәзер аңа махсус коляска кирәк. Правильная поза. Коляскада дөрес итеп утырып йөрү буыннарын ныгыта, үзлегүләр кабатланмасын, буыннары дөрес утырсын өчен махсус коляска ярдәм итәргә тиеш. Яңа елны каршылау алдыннан уртак ярдәм белән баланың хыялын чынга ашыралабыз. Коляска сатып алуга якынча 290 мең сум акча кирәк. 5542 номерына детүсе белән SMS хәбәр җибәреп булышырга мөмкин. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфон сайтларында. Ания Габадуллина, Регина Сафиуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.